5 миллион сумлык автомобиль янган Тынычлык проспектында шитил машинасына от капкан. Түбәнкамда ясли тиркеме ачылды, 17-нче балалар бакчасына 6 айлык сабыйлар кабул ителә. 40 еллык тарихы булган ансамбль Лезет артистлары юбилей концертын оештыра. НТР каналы үз эшен дәвам итә, сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз, студиядә Альбина Вәлиева. Хәйрле кич. Түбәнкамда шитил машинасы янган фаҗига төнге якта Тынычлык проспектындагы 57-нче йорт ишек алдында була. Хәзер белгечләр вакыйганың нечкәлекләрен ачыклый. Раушания Сибатова дәвам итә. Түнге 1:45 Тынычлык проспектындагы 57-нче йорт ишек алдында Land Cruiser яна. Янәшәдә генә дистәләгән җиңел машина. Вакыйга шаһитлары аларны этеп торттырып куркынычсыз территориягә илтә. Айда вперед, толкай. Вперед. Давай, давай. Машина санаулы минутларда янып бетә. Тиз арада килеп җиткән янгын сүндерүчеләр аны саклап кала алмый. Хужасы урында юлы, ол икенче шәһәрдә булган. Аны белән сөйләшкәндә, ул 15-е көнне абитлар тирәсендә машинасын подъезд төбендә калдырган. Үзе икенче машина белән икенче шәһәргә киткән инде. Пожар турында күршеләреннән белгән, алар шалтыратып хәбәр иткәннәр. Билгеле булганча, 3 ел элек сатып алынган машина иминиятләштерелмәгән, тик җитештергән заводыннан гарантия сакланырга мөмкин. Хәзер янгыннан калган автомобильне экспертизага җибәрәчәкләр. Белгечләр килеп чыккан гадәттән тыш хәл сәбәпләрен ачыклаячак. Бүгенге көнгә ике причина разматывается. Берсе оттырту. И икенчесе электропроводка замыкать. Land Cruiser белән булган очрак быелга 12-нче. Тимер атларының януында күп очракта хуҗа кешеләр үзләре гаепле дип белгечләр. Янгын сүндерүчеләр кисәтә, машинаның электрикасы белән бәйле эшләргә үзегез тотынмагыз. Моны белгечләргә ышанып тапшыру яхшырак. Рушния Сибатова, Булат Абдельманов, НТР яңалыклары. Түбәнкамның 17-нче балалар бакчасында ясли төркеме ачылды. Ул 6 айдан 1 яшкә кадәрге сабыйлар өчен каралган. Хәзер бирегә 2 нәни кыз йөри, тагын буш 8 урын бар. Алар өчен барлык шартлар тудырылган: уенчыклар, махсус җиһазлар, йокы бүлмәсе. Яңа группа Мәрхәмәтле йөрәк инициатив төркеме ярдәме белән ачыла. Алар Элвин Грейга мөрәҗәгать итә. Танылган җырчы безнең шәһәрдә хәйрия концерты бирә. Җыелган чаралар ясли төркеме ачылышына тотыла. 40 ел дәвамында үскән агачларны нигә кистеләр? Химиклар проспектындагы 6-нчы А йортында яшәүчеләрне әнә шул сорау борчый. Шәһәрдәшләр ярдәм сорап безнең редакциягә мөрәҗәгать итә. Каен аллеясы кемгә комачаулый? Алдагы материалда. Килеп бик матур, стройный, таза каеннарны кисеп киттеләр безнең. Вот. Көтмәгәндә, уйламаганда. Бер кешегә дә бернинди хәбәр дә бирмичә. Матур итеп үсеп утырган агачларны кем кисте? Химиклар проспектындагы 6-нчы А йортында яшәүчеләр әлеге сорауга җавап таба алмый. Яшел каеннар алар өчен бик кадерле, чөнки һәрберсен үз куллары белән утыртып карап үстерәләр. Бу кытышкыч хәбәргә халыкның күңеле шактый әрни. Шундый матур үсеп утыра торган каеннар безгә менә кояштан да саклыйдыр, яңгыр җилдә тидермидер безнең тәрәзәләргә. Алар бит инде хәзер 40 елга якын үскән каеннар. Вот. Нәрсә өчен кискәннәрен без аны аңламыйбыз. Идарәче компания бу хакта хәбәрдар. Белгечләр әйтүенчә, агачлар әлеге йортта яшәүчеләр мөрәҗәгате нигезендә киселә. Рөхсәтне экологлар бирә. Экологический центр инспектор выезжает на данную территорию, производит обследование данных деревьев и предоставляет нам заключение и решение о проведении данных работ. То есть в этот раз эколог тоже будет? В этот раз, конечно, обязательно. Без разрешения экологии мы никакие работы не производим. Кешеләр үз гаризаларында каеннар комачаулый дип язган фатирда караңгы, агач ботаклары тәрәзәгә шакый. Алар халыкның иминлегенә куркыныч тудыра, чөнки теләсә кайсы вакытта авырга мөмкин. Шуңа да агачларны кисү мәҗбүри чара була. Әйләнә тирә мөхит һәм табигатьне саклау мәсьәләләре буенча сорауларыгыз булса, онлайн кабул итүгә язылыгыз. Иртәгә Түбән Камлар сорауларына Татарстанның экология һәм табигый байлыклар министры урынбасары җавап бирәчәк. Кабул итү Красный ключ бистәсендәге Ярбуй урамының 7-нче йортында булачак. Алдан язылу өчен телефон 45 66 56.
Девам итебез Татарстан кадетлар корпусы юбилейн белгили. Ул Советлар Союза Героя Хуани Сефиулин исемен ирте. 15 ел дауымында оқу юрты ишен иротлар тәрбиелі. Хазіргі вақта бирде илнің түрлі пышмақларынан келген 252 кіші білім ала. Кадетлар харби эш негізлері білен бірреттен ижат білен шығылене. Берем уңайынан егетлер концерт айыштыра. Күнделік воқиғалар, оператив хәлләр һәм қызықлы хәбәрләр белән сез ВКонтакте челтәрендәге NTR24 төркеменә язылып таныша аласыз. Биредә көн сайын кичке 7-дә новости тапшыруның туры трансляциясы алып барыла. Безнең медиа холдингның рәсми сайты да һәр вакыт яңартылып тора. Шәһәрдә булган мөһим яңалыкларны Instagram белән Facebook-та да карый аласыз. НТР журналистлары кулланучылар хокукларын яклау темасын иң яхшы яктырту буенча уздырылган республика күлем бәйгесендә жиңү яулады. Бүләкләү тантанасы Казан шәһәрендә үтте. Яңалыклар хезмәте иң яхшы телесюжет номинациясендә диплом алды. Аны Татмедиа башлыгы Айдар Сәлимгәрәев һәм Татарстан дәүләт алкоголь инспекциясе җитәкчесе Җәүдәт Әхмәтханов тапшырды. Әлеге конкурста республиканың төрле район һәм шәһәрләрдә иҗат итүче редакцияләр һәм журналистлар катнашты. Безнең медиа холдинг Төркеме 20-гә якын материал тәкъдим итте. Ләззәт юбилейн бәйрәм итте. 40 еллык тарихы булган халык эстрада ансамбле күп кенә танылган артистларга зур сәхнәгә юллама бирә. Муча ташы театры директоры Гамил Әсхәдулла, артист Рөстәм Рахманкулов, Сүрәкә Крәшин ансамбле җитәкчесе Валентина Тупаева. 70-нче елларда ансамбльне Флюр Гайнамөхәммәтов оештыра. Хәзер Ләззәткә 15-ләп җырчы йөри. Сәхне артында тормыш кайный. Артистлар менә-менә тамашачы алдына чыгарга әзерләнә. Алар өчен бүген аеруча җаваплы концерт. Ләззәт халык эстрада ансамбле 40 еллык юбилейн бәйрәм итә. 15 ел элек мин дә яш егет шушы Ләззәт халык эстрада ансамбленә килдек. Һәм инде менә үзебезнең шундый коллектив белән бүгенге көндә инде 40 яшьлек юбилейн үткәрү инде ул минем өчен дә безнең коллектив өчен дә иң шатлыклы һәм иң вакыйгалы дип әйтсәк тә була инде. Яшьлек хатирәләре белән Мунча ташы театр артисты Рөстәм Рахманкулов та уртаклашты. Сәнгаттәге олы юлның тәүге адымнарын Ләззәттә башлап җибәргән. Тормыш иптәше Зоя ханым белән шунда танышканнар. Бергә хәзер 38 ел гаиләб тормыш белән торабыз. Менә шулай Ләззәт ансамбле берләштерде, таныштырды, үбештерде им кызык. Әйе. Бәбиләр бездә, кызлы малай, Ләйсән, Ренат тудылар. Бер братлы. 3 ел инде разницалы бер братлы булмады. Вот шулай итеп Рөстәм хаманда продолжает итә, мин генә туктадым, мин торговля эшләдем, аннан китеп булмады шул. Ансамбльгә йөрүчеләр арасында унлап бар гаилә кора. Коллективны Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Флюр Гайнымөхәммәтов оештыра. Ни өчен Ләззәт шулай озак гомерле булды? Чөнки ул яшьләр өчен кирәк, шәһәр яшьләр өчен. Аннан соң ул гомергә менә авылдан килгән яшьләргә ничектер итәргеч шәһәр тормышына кереп китү, шәһәрнең мәдәният тормышына кереп китергә бер итәргеч шикелле булды. Һәм инде киләчәктә дә шулай булыр. Чөнки яшьләр килеп тора, Ләззәт хамында яшьләр дип өметтә калабыз. Без аларны бик яратабыз, бик горурланабыз. Алар даже Флюр Гайнымөхәммәтов минем сарман җегете, күрше авылныкы. Шуңа күрә мин аларның бер концертында калдырмыйм. Флюр Гайнымөхәммәтов лайыклы ялга чыкканнан соң, аның улы Ирек ирекшли башлады. Хәзер буыннан буынга күчеп килә инде. Без сукланабыз. Менә бүтән кеше шулайдыр дип беләм. Һәр җирдә аларны көтеп алалар. Хөрмәтләп заталар, бик матур җырлар җырлар. Хәзер Ләззәткә 15-тән артык җырчы йөри, барысы да яшьләр. Монда эләгү өчен һөнәри белем булу мәҗбүри түгел, иң мөһиме сәнгатькә мәхәббәт. Сине уйласам, безнең ел дәвамында Ләззәт танылган артистларга зур сәхнәгә юллама бирә. Юбилей концертында тамашачы аларның чыгышларына карап хызурлана. Гөлия Нигъмәтуллина, Фәхри Исламов, НТР яңалыклары.
Әгер де сіздің дәселер еңалықларығыз, ұртақлашыр хабарлергіз болса, шолтыратығыз, язығыз келігіз. Фотолардың WhatsApp-қа да жібер аласыз, оның номері 8-917-93-76-077. Шолтыратулар тәулік әйленіс қабыл етілі. Кешкі 7-де ісі еңалықлардың рус тіліндегі шығарылышын қарарға ұнытмағыз. Enter каналы білен бірге болығыз. Бүгінгі әміне шулар, мен Альбина Вәлиева, сіздің білен сау болашам, есен емен болығыз. Үнжеденше декабрда түбәңкамда болытлы күн қор еу күтілі күндіз 2 түнді 3 градусқа қадар салқын болашақ. Олдағы күндерді болытлы хауа тұршы соқланашақ деп жеткірі синоптиклар.